Интер абы менен иштеп бул эсерге токтолорго булдуңуз, анын өзүнчөлүгү сиздин ишин кыймылдаган нерседе. Тәргише болды, театр жетекшілері сұрадылар. Бұл Әтна халық театрының ішлеген уақытында бұл спектакльні қойып, алар Мәскеуге барып, бүтін Россия, бүтін Союз көлемінде ойылған фестивальда бірінші орын алғандар еді. Мына алардың Әтна театрының тездан юбилейі бұла, алар шунда ретроспективы көрсетірге тілейлер. Қойылған, ұзған спектакльлердіңі көз салу. Мына шол оңайдан алар сұрадылар, өзәлі мәсәліні қойық әлі, біздің бек көрәсі кейді. Екінші сәбәп, бек шәп пьеса бұл. Бұл пьеса түгіл, бұл инсценировка. Шыңыз Айтматовтың бек данлықлы әсәрі бойынша, бек қызық, бек мотор әсәр бойынша инсценировка. Ләкин ошол хәтле оңайлы жайлы язылган, аны спектакль итеп уйнарга бик жеңил. Персонажлары кызык, характерлары әйбәт һәм сюжеты тота торган. Менә татар тамашачысы ул теге чит ил һәм рус язучылары әсәрләренә теге ничектер сагайыбрак карый. Курыкмысыз менә тамашачы килеп булыр? Шыңгыз Айтматовның чит ил язучысы димәс идем, беренчедән әнисе татар. Ул бит шул төрки телләргә, кыргыз тормышы турында язып, безгә якын тормышны күрсәтә. Аннан соң ул язган әсәрдә кешеләр арасында булган мөнәсәбәтләр, ул мәңгелек. Ул кайсы милләтне генә алсаң да мәңгелек мөнәсәбәтләр, ярату, хыянат итү, алдау, кеше гайбәт сөйләү. Менә ул шушы әйбер турында. Шушы кешеләр турында, безнең арада яшәгән кешеләр турында. Без әлбәттә аны бик теге Кыргызда барган бик күрсәтмибез, булай нейтральлаштырабыз инде. Ләкин әсәр бик әйбәт һәм бик күңелгә тия торган әсәр. Мәхәббәт, аерылышу, хыянат итү. Әмма әсәрне инсценировканы татар мөхитенә ничектер яраклаштырдыгызмы? Анда әйберне без кәләпүш кидертәбез дип сөйлибез. Юк, кәләпүш кидертмәдек, әйтәм бит, монда нейтральлаштырдык. Бик татар да түгел, бик кыргыз да түгел, бик башка милләттә түгел, уртак милләт. Менә безнең бүгенге көндә менә карыйсың бит кешегә, аның киеме дә шундый ук. Беренче урында монда кешеләр арасында булган мөнәсәбәтләр. Сез менә күп менә шундый районнарда эшли торган театрлар белән эшлисез, күп спектакльләр аларга куясыз. Менә Әтнә труппасы нәрсәсе белән аерыла башка милләттән, башка труппалар? Һәрбер оешманың үзенең, һәрбер театрның бигрәк тә үзенең йөзе, үзенең рухы була. Моның үзенә күрә бер рух, үзенә күрә бер йөз. Монда бит тамырлар бик тирән. Бу бит дан тоткан халык театр булган монда. Гомәр Мәрдәнов аның җитәкчесе иде күп еллар буе. Гомәр абый бу халык театрын бөтен Союз өлкәсен мәйданына чыгарды. Кремль дворецында уйнадылар алар. Бик күп спектакльләр, беренче урыннар алдылар. Союз күләмендә беренче урыннар алдылар. Шуңа күрә моның бу театрның үзенең традициялары бар, үзенең рухы бар. Менә алар бик монда сизелә, кадерле. Казан театр училищесы, безнең сәнгать университетында монда үзенең укыткан балаларын биргәннәр, көчле генә әйбәт труппа җыелган монда. Бина бик матур, бина яраклаштырылган. Клуб бинасы түгел бу әлбәттә, бу театрга яраклаштырылган. Монда инде шул район җитәкчеләренә рәхмәт әйтәсе килә. Караганнар әйбәт, минем монда хисләрем, кадәр уйларга мәҗбүр итә бу җирдә мен иҗат итәргә. Бик кызык монда эшләү. Әмма бу ничәнче спектакль сезнең милләт? Ой, мин санаганым юк. Күп идалар. Әтнәләр белән куя. Әтнәләр белән беренче мәртәбә. Менә алар беренче мәртәбә чакырдылар. Алар белән беренче мәртәбә. Tuz, kiler bunda. Ya, tamam.
Камал яктыртайлы. Тірі мүсің өзі? Тірі. Камал айда бұлыш. Тоқтайлы, исірік түгіл мүсің? Исірік. Исірік кейіз үліге тұттың ғой. Дүміне білі, жетмесе таулар. Камал, сен хакамитерге ашықмайды. Ана бұл айда әлегеш. Әзір ана ердем керек. Айда, бізге алып керек. Ирақ барасы түгел дұсқышы. Әйе, башына,